Раньше я играла в зеленом саду, а думала, на улицу ветки поймут. Александр Шишмагаева 4 yaşından sahnede indi. Azal vokal xoreografiya ansambline yürüy, Yıldızlık Festivali'nin tübek turunda ilk jir bilen çıgış yasadı. Когда я выхожу на сцену, я чувствую эмоции. Sahneye çıkkaç ondağı hislerini әйтеп бетерерлек түгел, biraz dolqынанамда, шулай да үзеңә ышанырга кирәк ди Александра Шишмагаева. 2-3 мартта Зәй энергетик мәдәният сарайында Йолдызлык Республика фестиваленең төбәк туры узып, соңгы көнне гала концерт булды. Зәйлеләр бирешми, көчле, безнең шәһәр көчле, мин шуңа бик нык сөенәм. Безнең вокаль ансамбльләрдә җырчылар да бик көчле. Бик зур рәхмәт Разив Галиевичка, чөнки ул бөтенесендә поддерживать итә. Костюмнары да, фонограммалар да, җырлар да бөтенесе дә шәп. Бик зур рәхмәт. Зәй шәһәре менә дигән. Гала концертта дәрәҗәле хөкемдарлар, район җитәкчелеге катнашып, ул матур мавыктыргыч җанлы узды. Талантлы балаларыбыз һәм алдынгы карашлы педагогларыбыз белән саклану һәм хурлык хисләре уяна. Республика президенты Рөстәм Миңнехановка фестиваль хәрәкәтен оештыручыларга һәм компетентлы жюри әгъзаларына Татарстанның киләчәге турында кайгыртулары өчен зур рәхмәтләремне җиткерәм. Гала концертка сойлап алынган конкурсантлар бер атлы сәхнәгә күтәрелә. Безнең киләчәгебез, аннан соң инде безнең президентыбызга Рөстәм Нургалиевичка зур рәхмәт әйтәсе килә. Киләчәк буыннарны кайгырткан өчен. Ул бит караш 20-30 елга алда. Менә тәрбия музыка белән иң яхшы тәрбия. Фестивальдә авыллардан үзләрен сынаучылар да бар. Фидан Насыров белән Айбулат Кабриев югары мәгълүмлән шунбай түгәрәгенә йөриләр. Без анда театрга йөрибез, аннары җырлыйбыз, биибез, бөтен без активистлар инде. Фестивальнең төбәк турыннан зәйлеләр 17 призлы 2 махсус призга ия булдылар. Алар барысы да зур сәхнәләрдә бүләкләнде. Александр Шишмагаева исә Созвездие Йолдызлык фестиваленнән махсус бүләк тунга ия булды. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.